Есенмісіз эфирда yoğunluklar шығарылышы студияда Лилия Гатина олға таба қойбір темалар турында. Тоқай районында 2 кіші шәхси йортта вафат болған. Мұның сәбәплері неде? Құтқарушылар бұзда профилактик рейдларына дәуам етелер. Құқық бұзушыларға нинди көлемде штрафлар яный. Соңғы тәулікте Татарстанда яшаучы 52 кішіде COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узған тәулікте коронавирусның тағын 8 яңа ұшырағы тіркелді. Шулайты 1 мартқа Татарстан бойынша коронавирус білен ауруның барлығы 18.029 ұшырағы белгілі. Оларның 14.585 тірілген, онысы узған тәулікте. Вакцинацияны эш урыннарында үткәрергә кирәк. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев башкарма комитеты аппарат киңәшмәсендә хәбәр итте. Ул шулы предприятиеләрен, шәһәр шифаханәләрен бушату максаты белән COVID-19 вакцинациясында активрак катнашырга чакырды. Билгеле, бу тик хәзерге вакытта 12 меңнән артык шулы кешесе коронавирус инфекциясыннан прививка ясаткан. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә коронавирус белән авыруның 1901 очрагы теркәлгән 48 кеше медицина күзәтүе астында, шуларның 33-ы контактлы авырулар. Вакытлыча профиле госпитальләр эшләвен дәвам итә. Шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев сүзләренә караганда, медицина учреждениеләренә мөрәҗәгатьләр саны тотрыклы кала. Шаулларны вакцинацияләүдә дәвам итә. Айрым алганда, бу эш шәһәр предприятиеләрендә дә алып барыла. Вакцинацию на КАМАЗе, а также вакцинацию организуем все предприятия, у которых имеются медицинские кабинеты. Мы во все предприятия готовы выходить и вакцинировать на учреждения для удобства, для удобства и приближения вакцинации к населению. Сейчас также мы организуем вакцинацию совместно с управлением образования. Матбугат конференция барышында шәһәр мэры мөмкин булган барлык предприятиеләрдә вакцинацияны оештыруга кушты. Аның сүзләренчә, моның өчен оешма җитәкчеләре белән килешү мөһим. Давайте-ка мы в этом плане, еще раз говорю, нагрузку снимем с поликлинической сети. Это будет абсолютно правильно. Там люди идут по другим вопросам. Если идут по вакцинации, это одно, а там уже очередь-то, понятно, ее будет меньше. Поэтому в этом плане и второй момент. Сделаем удобно для тех, кто приезжает и приходит на работу. Татарстанда 81.753 кеше вакцинация узды. Шуларның 13.742-се икенче прививканы алды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балалар пособиясын түләү кагыйдәләре үзгәрде. Бүгеннән башлап гариза язмаган очракта Россиядә яшәү минимумыннан азрак керем туры килгән гаиләдәге 3 яшькә кадәрге балаларга пособие түләнмәячәк. Хәзер балаларына 1 яшь тулган ата-аналарга ташламаны озайту өчен социаль түләүләрне исәпләү өчен кирәкле документларны җыярга һәм шәхси тапшырырга кирәк булачак. Шулай ук балага 2 яшь тулгач та бу процедураны кабатларга кирәк. Билгеле булганча, хәзер төбәктә гаиләдәге 1 кешегә билгеләнгән яшәү минимумыннан азрак керем туры килә икән, 3 яшькә кадәрге беренче һәм икенче балага айлык пособие түләнә. Шулай ук яшь ярымлы һәм балага яшәү минимумы күләмендә пособие түләү кертелде. Тукай районында 2 кеше газ белән агуланып үлгән. Фаҗига Новый поселогында шәхси йортта була. 1954 һәм 1978 елгы 2 хатын кызның гомере өзелә. 1981 елгы Ират хастаханәдә. Прокуратура һәм безнең тикшерү төркеме фаҗига урынына чыкты. Көндезге сәгать 1-ләр тирәсендә Новый поселогында йортларның берсенә махсус хезмәтләр килә. Туганнары үз туганнарына шалтырата алмау сәбәпле күршеләрдән өйне карап тикшереп чыгуларын сорый. Өйгә кергән күршеләр исә куркыныч картинага тап була. Анда яшәү билгеләре булмаган 3 кеше ята. Во сколько по времени это произошло? Где-то в 11-12. А какой-то запах, что-то подобное? Не было. Прокуратурда хәбәр итүләренчә, керү ишеге ичке яктан билгеләнгән була. Өйгә тәрәзәне ватып кына керәләр. Кешеләр үлеме турында кайбер кешеләр бездән ишетеп кенә белде. Алар үз өйләрендә дә газ белән проблемалар булуы хакында җиткерде. У меня тоже газом сейчас пахнет. А я не знаю, что у них там. Не видела. Запах газа чувствовали соседнего дома? Не знаю, нет, не чувствовала. То есть не видели? Нет, не видела, ничего не видели. Вот сейчас увидели в окошко. Фаҗиганың сәбәпләре әлегә ачыклана. Прокуратура әлеге хәлне үз контролена алды. На место происшествия выехали представители правоохранительных органов и газовой службы.
а также районный прокурор Айрат Галимарданов. Организована прокурорская проверка. Надзорное ведомство совместно со специалистами выяснит все обстоятельства случившегося и проверит соблюдение требований безопасного использования газового оборудования. Кагыйда бузулар ачыкланган очракта прокуратура каршындагы чаралар күреләчәк, күзәтчелек ведомствосы тикшерү нәтиҗәләре соңрак билгеле булачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Коткаручылар бозда профилактик рейдларны дәвам итәләр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре балыкчыларны куркыныч турында кисәтү өчен Кама елгасының түбән биефына чыкты. Бу территорияда яшәү һәм сәламәтлек өчен куркыныч тудырмыйча балык тоту өчен аеруча сак булырга һәм куркынычсыз урыннарны яхшы белергә кирәк. Тулырак алдагы материалыбызда. Менә шулай итеп Кама елгасының түбән биефында боз ярыла бирдә ул төрлечә урыны белән боз бөтенләй дә юк. Бу ерак түгел түбән Кама ГЭСы урнашу белән бәйле. Елга хәрәкәте астында боз гөл ярылып тора. Район станциядән 3 чакрым ераклыктагы тыелган зона. Бирдә балык тоту түгел, хәтта йөрергә дә ярамый. Шуңа да карамастан бу территория балыкчыларның яраткан урыны. Чөнки бирдә балык яхшы каба. Бәхеткә каршы рейд барышында бирдә хокук бузучылар табылмады. Проводим профилактическую работу совместно с администрацией Комсомольского района, ЗПСО-6, инспектора ГИМС. Каждую неделю мы выезжаем на Нижний Бьев, чтобы провести беседы, разъяснения рыбаками, потому что каждый год чью-то жизнь уносит эта река. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре елга буенча Урман цех районына аска таба юнәлделәр. Бирдә балык тотарга була, әмма сак булырга кирәк. Елганың уртасында йөрергә киңәш ителми, бирдә җирле балык тотучылар бу кагыйдәне белә. Шуңа күрә безнең яр буенда бурауларны өстәп күрә. Где течение, где вот дальше туда, вот по той стороне, вот там же даже не замерзают в морозы, но туда как бы уж не надо соваться. А так-то что, опасности нет никакой. Я далеко-то и не хожу, у берега сидел. Әйтергә кирәк, тиешле булмаган урында балык тоткан өчен кагыйда бузучыга 2000 ярымнан алып штраф яный. Коткаручылар тыелган зоналар һәм куркыныч урыннар буенча профилактик рейдларны дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Валентин Кулагин, яңалыклар. Хайваннар ту һәм сәламәт. Малларны карап тоту шартларына шикаятләр белән танылу алган Тулпар от спорт мәктәбе яңа җитәкчелек белән эшне яңадан башлап җибәрде. Суд карары буенча зоопарк кайбер хайваннарын югалткан, әмма кыенлыкларга карамастан шәһәрдәшләрне сөендерүен дәвам итә. Тулырак алдагы материалыбызда. Узган елның май айында территорияга шәһәр активистларының берсе кирип бик әйбәт хәлдә булмаган хайваннарны фотога һәм видеога төшергән. Зоопарк җитәкчелеге активистны территорияга законсыз үтеп кергән өчен судка бирде, әмма дәгъва канәгатьләндерелмәде. Күзәтчелек органнары тарафыннан тикшерүләр үткәрелде, хокук бозулар ачыкланмады, әмма нәтиҗәдә җитәкчелек алышында. Действительно, у нас олени по решению суда были переданы в охотхозяйство, но мы очень надеемся, что остальные животные не покинут нас. Таких интенсивных проверок уже нет. Вся документация приведена в порядок. Ведется работа по получению разрешений и лицензий. Для этого у нас еще в запасе целый год, поэтому активно работаем в этом направлении. Шолы җитәкчелеге зоопаркка берничә тапкыр ярдәм тәкъдим итте. Шәһәр мэры республика бюджетыннан да акча җәлеп итеп, оешманы финанслау мәсьәләсен күтәрде. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Современный дизайн, ремонт и отделка на «Стройэкспо Татарстан» в Набережных Челнах. ВЦ «Экспо Кама» с 3 по 5 марта. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.